Хәзер без сезне җыр дәресенә чакырабыз. Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы телләр комиссиясе белән бергәлектә әзерләнүче әлеге сәхифәдә без элек популяр булып, бүген онытыла төшкән татар телендә язылган җырлар белән таныштырабыз. Бүгенге дәрес Галимҗан Латыйп шигыре Исмай Шәмсетдинов көенә язылган күңелле бала чак җырына багышлана. Бүген яңа җыр дәресенә җыелдык. Балалар, сез дәресне башларга әзерме? Әзер. Әйдәгез, җыр дәресебезне башлыйбыз. Укучылар, без бүген сез белән бик матур җыр өйрәнәбез. Аның сүзләрен Галимҗан Латыйп язган, кейін Исмай Шәмсетдинов. Җырның исеме «Күңелле бала чак». Танылган композитор Исмай Шәмсетдинов балалар өчен җырлар язудан тыш инструменталь әсәрләр иҗат итә. Татар халык көйләрен язып алып эшкәртүгә күп көч куя. Татар музыкасында яңа жанр булган романслар иҗат итә. Төрле инструментлар, рояль, скрипка, тынлы һәм кыллы квартетлар, шулай ук хор өчен махсус әсәрләр яза. Композитор Исмай Шәмсетдинов 1952 елдан 71 елга кадәр Татарстан дәүләт радиосында башта музыка редакторы, аннары тавыш режиссеры булып эшли. Бүгенге җыр дәресендә Исмай Шәмсетдинов турында кадерле истәлекләре белән танылган радио дикторы профессор Фуат Галимуллин уртаклаша. Исмай Шәмсетдиновны мин үзем күреп беләм. Чөнки без Татарстан радиосында аның белән узак еллар бергә эшләдек. Ул тавыш режиссеры иде, мин диктор идем. Исмай абый бик тә ягымлы, салмак, табигатьле, ашыкмый торган, ләкин эшне җиренә җиткереп башкара торган кеше иде. Җырчылар Исмай абый янына бик яратып киләләр иде. Чөнки ул кешеләрне елмаеп каршы ала. Инде яздыра башлагач та шундый йомшак тавыш белән әллә бу төшен булай итмисеңме, әзрәк тоналисны күтәреп җибәрмисеңме, бу төшен бераз сузыбрак куйдың, уйла әле дип әйтәдер. Менә аның яраткан сүзе, теге кушмый, уйла әле, үзең хәл ит әле. Әйдәгез, хәзер Исмай Шәмсетдинов көе Галимҗан Латыйп шигыре «Күңелле бала чак» җырының беренче куплетын җырлыйк. Икенче куплетны өйрәнәбез. Исмай Шәмсетдинов киң кырлы, уникаль, талантлы шәхес. Аның техникага мәхәббәте, музыкаль белеме, зәвыгы, тырышлыгы аны беренче профессионал тавыш режиссеры буларак формалаштыра. Ул Татарстан радиосының музыкаль алтын фондына нигез салучыларның берсе. Якты мәктәп залларында яңгырый безнең аваз, күңелле безнең бала чак, тормышыбыз мәңге яз. Әйе шул, тормышыбыз мәңге яз. Исмай ага радиога килгәнче, сәнгатькә килгәнче, шактый урау юллар үтә. Ул Пермь крайында анда бер Серов дигән шәһәр бар. Менә шул кичкенә генә шәһәрдә туган ул. Үзен инде сәнгатькә багышларга уйлый һәм Казан музыка училищесына укырга керә. Менә аның бәхетенә
Юрий Виноградов деген бізде зур музыка білгіші яшады, ішләді, композиция бойынша аңарда оқый ул. Бейік Ватан соғышы башланғаш, башыннан ақырына қадар фронтта була. Нәжип аға Жиханов 1944 елда Совет хакимияты Қозанда консерватория аша бит. Оны құдалап, чөнки сенің инде музыкаль білімің бар. Сен менә Юрий Виноградовта композицияны үйренгенсің, сеңа алға табада оқырға керек, зур композитор булырга керек дип консерваторияга шақыра һәм ул анда эшли. Аннан соң инде турыдан-туры радиога җибәрәләр. Исмай абый ул безнең музыкаль культурабызны үстерүдә искиткеч зур өлеш керткән кеше. Әйдәгез, күңелле балачак җырының икенче куплеттан җырлыйбыз. Соңғы куплетны өйрәнәбез. Урманнар, таулар, булыннар шақыра безне алга. Күңелле безнең балачак, безнең киләчәк алда. Әйе шул, безнең киләчәк алда. Бу җырның икенче авторы Галимҗан Латыйп. Менә алар шул җыр кешеләре инде яшьтәшләр. Галимҗан ага Башкортстанда туып үскән Чакмагыш районында, югары белеме аның икътисадчы. Ләкин ул инде яшьтән үк шигырьләр язарга кирешкән, радиокомитетта әдәби тапшырулар редакциясендә дә эшли, нәшриятта да эшли. Балалар өчен яратып иҗат итә ул. Шигырьләре самими, матур. Алар үзеннән үзе җыр сорап торалар. Исмай ага Шәмсетдинов аның күңелле балачак дигән шигырен юкка гына сайлап алмагандыр инде. Әлеге җырның уңышлы булганлыгын искәртә торган төп күрсәткеч аның менә бүгенге көндә дә яшәве, бүгенге җыр балаларыбызның да аңа мөрәҗәгать итүе, аны җырлавы, оныттырмавы. Ә хәзер Галимҗан Латыйп шигыренә Исмай Шәмсетдинов музыкасын иҗат иткән күңелле балачак җырының соңгы куплетын җырлыйк. Балалар өчен язылган җырлар күбесе онытылып килә. Шуларны онытмас өчен инде без аларны җырларга тырышабыз. Хәзер бит инде безнең җырлап бию бик актуаль дип әйтергә мөмкин инде. Шул сәбәптән җырга яңа сулыш биреп, аларны без бераз әзер хәрәкәтләрдә ясарга тырышабыз. Исмай Шәмсетдинов, мәсәлән, бу җыр ул бик җиңел, ул тиз өйрәнелә. Без 1960 елларда Исмай Шәмсетдинов музыкасы Галимҗан Латыйп шигыренә язылган күңелле балачак җыры белән таныштык. Бу ике авторның иҗади дуслыгы дәвамлы була. Аларның Шәйкала иген кырлары җырын һәр бала өйрәнеп үсте. Ә хәзер бүген өйрәнгән күңелле балачак җырын бергәләп җырлыйк.